балалар? Исәнмесез. Хәерле хәлләр ничек? Әйбәт, рәхмәт, хәлләр ничек? Рәхмәт, әйбәт. Я вас приглашаю стать участниками игры «Что, где, когда». Нәрсә, кайда, кайчан. Әйдәгез уйныйбыз? Әйбәт. Проходите. Утырыгыз. Крутите волчок. Әйләндерегез. Нинди сектор? Өченче сектор. Тыңлағыз. Слушайте. Мен кичкене, матур, йомышак. Мен секерем, уйныйм. Мен кишер яратам. Бу нәрсә? Уйлагыз. Җавап бирегез. Уян. Балалар. Дөрес? Әйе. Давайте проверим. Внимание на экран. Әйе. Бу куян. Куян нинди? Чиста. Куян чиста. Ринат. Куян кичкене. Куян нәрсә ярата? Җавап бирегез. Куян кишер ярата. Рәхмәт, әйбәт. Әйдә, крутите волчок, әйләндерегез. Нинди сектор? Әйе, дүртенче сектор. Внимание! Черный ящик. Кара тартма. Рәхмәт. Отгадайте, что здесь? Таңлағыз, слушайте. Ты включи его в ночи и увидишь путь в ночи. Җавап бирегез. Фонарик. Дөрес? Әйе. Давайте проверим. Әйе. Бу фонарик. Он поможет вам рассмотреть картинки и рассказать на татарском языке. Рассматривайте картинки. И расскажите друг другу. Селялись. Бу нәрсә? Эт буткаши. Дөрес. Җавап бирегез. Төлке утыра. Е. Җавап бирегез. Песи. Нишле? Сетече. Е. Дөрес. Бу нәрсә? Аю, кровата, йоклый. Җавап бирегез. Бу нәрсә? Тычка. На Е. Нишле тычка? Эпияши. Дөрес. Бу нәрсә? Куян. Әйе. Дөрес. Куян. Куян нишле? Куян. Кишер ашый. Әйе. Куян кишер ашый. Әйбәт, рәхмәт. Бирегез меня рәсемнәрне. Рәхмәт. Рәхмәт.
Крутите волчок. Әйлендіріңіз. Нендей сектор? Бірінші сектор. Музыкальная пауза. Айтайте все вместе. Басыңыз. Айтайық сөйлейміз. Жырлайық. Айтыңыз. Крутите волчок. Нендей сектор? Екінші сектор. Уважаемые знатоки, вам будут задавать вопрос зрители. Бірінші сұрақ. Ничи суган. Улагыз. Жыра берегіз. Биш. Дерес. Дерес. Әйге. Икінші сұрау. Ниші зур. Кроват. Улагыз. Жыра берегіз. Биш. Биш. Зур. Кроват. Дерес. Әйге, дәрес. Üçüncü сұрау. Ниче күлмек? Ниче күлмек? Ниче күлмек? Улагыз. Жыва берегіз. Биш. Биш. Bir mina. Ребята, давайте проверим. Балалар, дерес mi? Әйе. Биш. Күлмек. Бик рәхмет. Әйбет. Без бүген сөйлештік, ойнадық. Қазір сіз татар тілі білгічлері, знатоки татарского языка, бик зур рәхмет.